Bu пикетның сәбәбе ике. Беренче иң зур сәбәбе Бәләбәй шәһәрендә Башкортстанның Татар бердән-бер гимназиясының директорын Нурмөхәммәд Хусайновны алып ташладылар. Уку елының азагын бетүен көтмичә дә. Бу бик законсыз нәрсә, бу безнең ачуыбызны куптарды. Чөнки Башкортстанда яшәгән 2 миллионга якын татарның битенә төкерү булды бу. Башкортстан чиновниклары тарафыннан. Ни өчен без бу пикетка чыктык? Нурмөхәммәд Хусайнов саклар өчен. Чөнки Башкортстанда бүгенге көндә бер генә дә татар гимназиясе юк. Безгә гел әйтәләр, Уфада 2 татар гимназиясе бар дип. Әмма анда аның исеме генә татар гимназиясе. Бәләбәйдә бердән-бер татар гимназиясе. Аны оештырды Нурмөхәммәд Хусайнов. Юктан бар итте, бер үзе. Аңа күпме каршы киләләр шуны булдыруына. Әмма ул проектларын эшләп, бинасын тауып, төзетеп, шушы мәктәпне эшләтеп килде. Гимназия дип атады. Аның укып чыккан кешеләр барысы да керделәр югары уку йортларына. Барысы да акыл кешеләр, акыл ияләре булдылар. Аның абруе бик зур. Бәләбәйдә ата-аналар арасында һәм балалар арасында. Икенче безнең мәсьәлә Бүздәк районының Килем авылында бердән-бер Башкортстанда ясап куйганнар иде, Уфада түгел, бер бәләкәй генә авылда татарның тарихи мәдәният үзәген. Шушы тарихи мәдәният үзәкне дә бетерергә булаштылар. Менә бер үк вакытка туры килде бу. Нурмөхәммәдне кудылар һәм шушы оешманы бетерделәр.